Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bizni bilen Feniz Hazret Kazan şehirlerinden kildiler. Yerden Meşitindeki bulgan İmam Hazret ukatuşi mene şol kürmegen halıkka, işmegen halıkka hem de süli bilmen halıkka dersler alıp baruşi şahıs kişi. Şuna göre Üze Feniz Hazret mene Allah Teala'nı küz karaşın aytik. Küzleri anakı görmey, Allah Teala ispıtat etken şul mene avırlık bilen Allah Teala yardamen birsin. Ol üze görmey, şuna göre anardan biz soribız bir nasihat. Şul halıkka kaysılar çınanda küzleri göre akşaları var, возможностьları var. Mene Kur'an okunu artka kaldıralar, hem de Kur'an'ı Müslümanların kitabını öğrenmiler. Hazret sizden bir iki nasihat şul halıkka. Jazakallah hayır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Teala hamımızdan razı olsun. Amin. Amellerimizge iyilik verip, kübrek izge amellerde bulurgan nasip olsun. Amin ya Rabbi. Mene dersen de köp halık Kur'an'ı anlarsın deyip qırığa şigerip bara. Abid bizning turmushimizni narsa bilan ko'z oldiga keltira bo'la, menda bir misol bilan chaqishtirib ketsak o'rinli bo'lar. Bir podsho bo'lganda, ish kishini o'zi yanına chaqirganda aytay ekan, "Mana sizga o'nga pishgan yashilcha baqchasi, mana hammagizga da bir zo'rgina qopshiq. To'tirag'iz tilgan yashilchagizni, qopshig'ingizni to'tirib qana keltiragiz" dey. Yara birinchi kishi bek yaxshi sifatda qopshiq olib kelgan. Ikkinchisi yarti qopshiqni yaxshi yetib yig'anda shundan so'ng qo'lidan narsa alakdi shuni solgan. Qapşıqны тултырым гына дип. Өченче кеше тотканда таш тутырган. Барыбер мине патша бәйләп татырмый, мин соңа калдым. Нәрсә булса да ярамаганмы, үлчәсе дә минем капчыгым авыррак булыр дип хайлакарланган. Һәм ишесе дә бәйләү өчен патша янына килгәч, патша бу иш кешене тотканда ялчыларына әйтә ди. Бу иш кешенең ишесен дә айрым төрмәгә бер айга бикләп куйыгыз. Бер нәрсә ашатмагыз, капчыкларыннан ашап яшәсеннәр ди. Әнидин нәтиҗәсе беренче кеше бик яхшы хәлдә чыккан. Әйтәди, әгәр дә патшаның бер түгел 10 капчыгы тулырга тиеш булса да, мин тутырган булыр идем дип. Тырыш нәтиҗәгә ирешергә мөмкин булган. Икенче кеше ачлы туклы хәлдә чыккан. Өченче кешенең нәтиҗәсе билгеле. Без нәрсәне аңлый алабыз? Минме, башкабызмы тудык икән, Аллаһ Тәгалә безнең үз кулларыннан тормыш дигән капчыкны алуыбыз. Менә бүген уяндык икән, Аллаһ Тәгалә үз рәхмәте белән безне нинди хәлебездә булса да тормыш дигән бакчага чыгара. Инде бит сүзебезне әйтсәк, гамәлебезне кылсак, без үз капчыгыбызны үзебез утырабыз. Коръан укымыйча, хакыйкатькә күнмичә, без бүгенге көндә таш тутыручыларга тиң булып калмыйбызмы? Мөмкинлегебез бар җәмәгать. Капчыгыбызны беренче кеше шикелле яхшы сыйфатта тутырырга. Шуңа күрә хакыйкатькә ынтылыйк, Аллаһ Тәгалә биргән рәхмәтләрдән баш тартмыйк һәм әйтмик. Миңа синең бүләгең кирәк түгел. Үзеңә булсын бүләгең дип әйтмик. Аллаһ Тәгаләнең булган бүләкләрен кадерен белеп, алып, рәхәтен кадерен күреп, якыннарыбызны бәхетле иттерик. Сау-саламат булыйк. Рәхмәт Хәзрәт, язакуллаһ хайран.